الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وقال, وقال النبي صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناءك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك وحياتك قبل موتك صدق رسول الله أما بعد Барча галәмнәрне, кешеләрне вә җеннәрне, барча җанлы һәм җансыз мәхлукларны юктан бар кылып, тәрбияләп, Нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһка барча мактау, олуглауларыбыз, шөкер-рәхмәтләребез ирешеп торса иде. Барча кылган гөнаһларыбыз белән Аллаһ Тәгаләдән ярлыкауны сорыйбыз, тәүбәгә кайтабыз. Аллаһ Тәгалә шушы кылган гөнаһларыбызны ярлыкаса иде. Вә һәм дә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез Ахыргы пигамбәр, сөекле пигамбәребез Мухаммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм рух шәрифенә ирешсә иде. Һәм дә инде мөхтәрәм, газиз мөселман дин кардәшләрем, Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрбарчаларыбызны үзенең рәхмәтенә ирешеп, һәрбарчаларыбызның тормышларыбызга, эшләребезгә бәрәкәтен насыйплардан әйләсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән китабында әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутун ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Садакаллаһул азим. Нәрсә дигән сүз? Әй иман китергән бәндәләр! Аллаһ Тәгаләдән чын курку белән куркыгыз, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булыгыз. Вә һәм дә, чын мәгънәсендә мөселман булмаган халәттә үлеп китә күрмәгез. Монда инде, чыннан да, бу аятьтә безнең исебезгә төшергә тиеш үлем. Үлемнең хаклыгы, үлем киләчәге һәм шушы үлем көненә әзерлек. Һәм дә инде шушы аятьтә әйтелә, чын мөселман булмаган халәттә үлеп китә күрмәгез дигәнне без инде шулай ук аңларга тиешбез, шушы дөньяда яшәгән вакытта чын мөселман халәтендә яшәгез дип аңларга тиешбез. Чөнки кеше ничек яшәсә, шулай үлә. Ничек үлсә, шулай кубарыла. Кайсы бер кеше уйларга мөмкин, Лә иләһә илляллаһ Мухаммәдүр Расулуллаһ дип әйтәм дә, җәннәтле булам дип. Ләкин бу инде үлем исереклелеге вакытында кеше үз акылы белән уйлый алмый. Кеше зәгыйфь була, кеше зәгыйфьләнә, үлем исереклеге белән исерә. Хәтта без үлем исереклеге белән түгел, тормышта яшәгән вакытта да, ниндидер бер шок халәтендә булган вакытта без инде нинди кеше булсак, шундый сүз безнең авызыбыздан чыга. Эчебездә нинди фикерләр белән йөри торган булсак, шушы фикер безнең авызыбыздан чыга. Шуңа күрә әйтәләр, шушы үлем вакытында кешенең эчендәгесе тышка чыгачак. Кеше яхшы булган булса, яхшылыгы чыгачак, яхшы халәттә үләчәк. Әгәр дә кеше яман булган булса, ул яман халәттә үләчәк. Шуңа күрә менә бу инде безнең үлем халәте. Һәм дә шуңа күрә менә без инде яшәгән вакытта да Яшәргә тиешбез, чын мөселман булган халәттә тырышырга тиешбез яшәргә. Гөнаһлар кылган вакытта тәүбәгә кайтырга. Булган вакытыбызда хәерле изге гамәлләр кылырга. Шуның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең мөбарәк шәриф бер хәдисендә болай дип әйтә: "Игътаним хамсан кабла хамсин". Биш нәрсәнең кадерен белегез, биш нәрсәне кулланыгыз, икенче биш нәрсә килгәнче. Шушы биш инструмент белән кулланыгыз, икенче бер биш нәрсә килгәнче. Менә бу биш нәрсә ул безнең кайсы кайсыбызгадыр аның бишесе дә кагыла. Кайсыбызгадыр аның инде дүртесе генә кагыла. Кайсы кайсыбызгадыр өчесе кагыла. Кайсыбызгадыр икесе кагылырга мөмкин. Кайсыбызгадыр инде берсе генә кагыла. Нәрсә соң алар? Бу хәдисне әлбәттә ишеткәнебез бар. Тагын бер кат кабатлап китсәк зыяны булмас иншалла. Беренчесе шәбәбәкә кабля харамик, ягъни яшьлегеңнең кадерен бел, хәтта сиңа картлык килгәнче. Монда инде биш шундый качып булмый торган нәрсә турында сүз бара. Беребез дә яшьлегебездә мәңгелеккә кала алмыйбыз. Һәрберебез исән булсак, картаябыз, кемдер инде яшьли дә үлеп китәргә мөмкин. Шуңа күрә яшьлегеңнең кадерен бел, әле син яшь икән, яшьлегеңнең кадерен бел, хәтта сиңа картлык килгәнче. Чөнки яшь вакытта кешенең мөмкинчелеге күбрәк була. Изге гамәлләр кыласы килсә, мөмкинчелеге зуррак була. Картлык килсә, һәм инде менә шушы икесен бергә аласым килә, шуңа күрә икенчесен дә искә аласым килә, шушы хәдистә дәвамын Пәйгамбәребез әйтә, Вә сыйххатәкә каблә һәрамик. Ягъни сыйхәтлегеңнең, сихәтлегеңнең, сәламәтлегеңнең кадерен бел, хәтта сиңа авыру килеп ябышканчы. Хәтта син чирләп киткәнче. Менә бу икесе үзара бәйләнештә. Чөнки кеше яшь вакытта сәламәт булганда кешенең изгелекләр кылу мөмкинчелеге зуррак була. Кеше намаз укыйм дисә, гәүдәсе җиңел, сәламәтлеге бар, ураза тотам дисә, ниндидер авырулар комачауламый. Ә инде кеше авырып китсә, кеше картаеп китсә, ураза тотам дисә, шикәр чире. Намаз укыйм дисә, буыны авырта, Коръән ятлыйм дисә, хәтере начар. Шуңа күрә менә бу ике нәрсәнең, ягъни яшьлегеңнең һәм инде сәламәтлегеңнең кадерен бел, хәтта сиңа икенче ике нәрсә килгәнче. Өченчесе инде безнең гыйнә әкә кабля фәкрик, ягъни байлыгыңның кадерен бел, хәтта сиңа фәкыйрьлек, мескенлек килеп ирешкәнче. Чөнки байлык ул безгә Аллаһ Тәгалә биргән бүләк. Бер яктан бүләк, икенче яктан сынау. Шушы байлыгыбызны ни рәвешле без кулланачакбыз, зәкятын түләячәкбезме? Мескеннәргә, фәкыйрьләргә, ятимнәргә өлешен чыгарачакбызмы, булышачакбызмы, җәмгыятькә, мәчет-мәдрәсә төзелешенә, һәрбер кешенең үзенең кулында. Шушы байлыкны Аллаһ Тәгалә синең кулга биргән икән, без инде аның зәкятен дә чыгарырга онытмаска тиешбез. Бу инде бер дә авыр түгел, киресенчә, бу сөенеч кенә. Чөнки зәкят түләү кешенең малын да һәм күңелен дә чистарта. Кеше кемгәдер ярдәм итеп кулын сузгач, кешенең күңеле шатлана. Кешенең күңеле чистара. Һәм икенче яктан караганда, бу зур шатлык, чөнки син зәкят алучылар җөмләсендә булмасаң, зәкят түләүчеләр җөмләсендә булсаң, әлбәттә, син инде, сиңа Аллаһы Тәгалә байлык дигән нигъмәтне насыйп иткән булып чыга. Шуңа күрә менә шушы бай вакытта байлыгың бар икән, никадәр булса да, байлыгың бар икән, мөмкинчелегеңә карап, әлбәттә, изге юлда шушы байлыгыңны куллану турында сүз бара. Өченчесе, ә дүртенчесе безнең инде фәрагъака кабля шугълик, ягъни шушы буш вакытыңның кадерен бел, хәтта сиңа мәшәкать килеп ирешкәнче. Вакыт ул зур байлык. Буш вакытта кеше шушы вакытын ничек тели, шулай куллана. Ләкин вакыт үтеп киткәч, аны кайтарып булмый. Ун ел үтеп китә, 20 ел үтеп китә, 30 ел үтеп китә. Ул тормышыңны әгәр дә әрәм-шәрәмгә үткәргән булсаң, аны яңадан никадәр генә кайтарасың килсә дә, кайтарып булмый. Шуңа күрә бу зур байлык, аны югалтырга ярамый. Һәм инде бишенчесе, хәятәкә каблә мәүтик, дип әйтте Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм. Ягъни, тормышыңның кадерен бел, хәтта сиңа үлем килгәнче. Үлем килгәч, бөтенесе туктый, бөтен гамәлләр киселә. Кешенең бөтен гамәлләре туктатыла. Иллә мәгәр изге гамәлләрен генә үзе белән алып китә ала. Шуңа күрә менә шушы яшәгән вакытта, Аллаһы Тәгалә безгә никадәр гомер биргән вакытта, без инде булдыра алган кадәр хаталансак, хаталарыбыз өстеннән эшләргә, изге гамәлләр кылырга, Аллаһы Тәгаләнең сөекле бәндәләре җөмләсеннән булырга тырышсак иде һәрберебез дә, иншаллаһ, иншаллаһу тәгалә. Инде безнең менә шушы Рамазан айлары да якынлашып килә, Алланың рәхмәте белән. Инде һәрберебезгә дә Рамазан аена ирешеп, шушы Рамазан аен да, Рамазан аенда да булган байлыгыбызның кадерен белеп, Аллаһы Тәгалә юлында садака өләшеп, кеше күрмәгәндә, күргәндә дә, күрмәгәндә дә, Булган буш вакытыбызны юкка зарга үткәрмичә, шушы яшьлегебезнең, сихәтлегебезнең кадерен белеп, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, шушы тормышыбызны кадерләп, шушы Рамазан айларыбызны кадерле итеп, яхшы, күркәм кунак рәвешендә каршы алып, шушы кунакны яхшы, шушы кунакка яхшы мөгамәлә күрсәтеп, ягъни изге гамәлләребезне кылып, Хәерле, күркәм рәвештә үткәрергә насыйплардан булса иде иншаллаһ вә тәгалә һәрберебезгә дә, чөнки бу фазыйләтле, бөек, зур, шәрәфәтле ай. Шушы айның кадерен белсәк иде һәрберебез дә. Амин. Бәрәкәллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръәнил азыйм, вә нәфәгънә вә иякүм бил аяти вә зикрил хәким, иннәһү һүәл гафурур рахим, әл җәвадул кәрим. Әл-Алиюл Азыйм, Әс-Сәмиуд Дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان